Muhterem kollegalar, bugün Tatarinform matbuat үзәгендә без Ачык университет проектына багышланган матбугат конференциясе уздырабыз. Безнең кунаклар Ленария Муслимова, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитетының Татар яшьләр иҗтимагый оешмалары белән эшләү комитеты җитәкчесе, Бөтендөнья Татар яшьләре форум рәисе, Айрат Фәйзрахманов, Ачык университет проекты җитәкчесе, Рәдиф Кашапов, Ачык университет проекты катнашучысы һәм Бөтендөнья Татар яшьләре форум рәисе урынбасары һәм Райнур Хәсәнов, әлеге проектның порталын эшләүче. Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар. Һәм Ачык университет проекты турында гомуми мәгълүматны искә төшереп китсәгез иде, Ленария, рәхим итегез. Хәерле көннәр. Без инде Акыл фабрикасы белем бирү мәктәбен 2015 елны башлап җибәргән идек. Анда төрле иҗтимагый оешмалар кулланмаган технологияларны кулланып, форсайт, стратегик сессиялар оештырып, шулай тик тормыйча төрле трансформациялар аша уздырып, бүгенге көндә белем бирү, өстәмә белем бирү татар телендә Ачык университет дәрәҗәсенә үстереп җиткердек. Һәм форматлар дигәндә, Айрат, без 2015 елларда башлаган идек, маны Әстерхәнгә, Казан арты районнарына чыгып кергән идек, шушы курслар белән. Һәм яшьләрчә формат ул яхшы, һәм инде без аны бераз җитдиләтергә булдык. Бер артлы курслар 4 ел дәвамында безнең узып бара. Якынча ничә кеше чыгарылыш булды әле? Форум делегатларын алмыйча инде 500 кеше булгандыр. Форум делегатларын алмыйча инде форумнарны үзләрен алмыйча инде Акыл фабрикасы форматы дип әйтәйдек. 500 кеше узган инде төрле акыл фабрикалары аркылы. Татарстанда төбәкләрне инде күбрәк хәтта менә бу 500-тән. Шу иштелеге турында инде Айрат күбрәк сөйләде. Ачык университет, димәк, ул безнең акыл фабрикасының дәвамы булып тора. Һәм инде біз шундый системалар рәвештә өстәмә белем бирергә дип планлаштырдык инде 2018 елда, һәм инде ниһаять 2030 елда аны тормышка ашыра башладык. Беренче курсыбыз ул безнең тарихка багышланган иде, татар халкы дәүләтчелеге. Без аны шулай атадык, Каханнан алып Казан ханына хәтле. Бер яктан шундый җитди белем бирү монда тоташкан, һәм шундый кызыграк сораулар, кызыграк рәвештә теманы бирүдә форматлары монда тоташкан. Нарсинде Рәдиф безнең җитәкче булды заманча мәдәният курсы буенча. Хәзер инде тарихның дәвамы бара. Шулай ук Мөгаллим проекты да безнең Ачык университет кысаларына керде. Мөгаллим проекты ул заманча укыту алымнары, татар теле укытучылары өчен заманча укыту алымнары буенча курс. Шулай ук 1 ай бара, ягъни безнең һәрбер курс ул 1 ай, якынча 1 ай бара. Тарих ул күбрәк, тарих ул шундый җитдирәк булды. Алга таба башка темалар инде планлаштырабыз. Медиа буенча, һәм без, мәсәлән, һәм без партнерларны көтеп калабыз. Без, мәсәлән, бик яхшы алынды, бик булышты инде тарих институты вәкилләре тарих курсы дигәндә инде, һәм федераль университетның укытучылары алар моңа шулай ук ярдәм иттеләр. Һәм инде бары тик шундый партнерлар аркылы, һәм яшь дәрт аркылы, яшьләрнең дәрте аркылы, кызыклы форматлар аркылы моны тоташтырып, кызыклы өстәмә белем бирү системасын ясап була. Һәм инде шуны әйтергә кирәк, безнең ахырда, менә бу Ачык университет ахырында уңышлы курсны уңышлы итеп узган кешегә таныклык бирелә. Ул безнең партнер оешма, мин җитәкләгән şirket Ачык мәктәп дип атала, һәм безнең менә лицензиялы безнең лицензия бар, һәм без ул лицензия нигезендә шундый таныклык бирә аламыз. Ягъни ул сертификат кына түгел, гомумән дәүләт тарафыннан таныла торган таныклык була. Анда 72 сәгать
повышение квалификации бар инде, сіз білесіз инде. Менә без аны безнең бирергә хокукыбыз бар. Һәм менә Ачык университетта шундый хокук белән файдалана. Һәм анда биремнәр дә үтәлә, проектлар да ясыйбыз. Һәм инде ниһаять без һәрбер курсны төшереп бардык видеога. Белмәм, алга таба ресурсларыбыз булырмы моны төшерергә. Һәм инде ниһаять без аны портал нигезендә шулар дистанцион системага салдык. Бу безнең икенче зур юнәлешебез. Һәм ул шундый онлайн университетка да әверелеп барыр. Ягъни курс уза, видео төшерәбез һәм Ачык университет порталына аны салып барабыз. Менә инде Райнур безнең Хасанов ул порталны ясап бирде. Без аны уйлагандык башта, ул шундый, видеоларны гына куеп барабыз, нәрсәләр җиңел булыр. Әмма бу темага тирәнрәк китә башлагач, инде шактый күп эше булды аның. Һәм теге программист ягыннан инде күп авырлыклар да булгандыр. Райнур мәсәлән. Менә бу порталның функционалы турында Райнур рәхмәт дип сөйләде. Хайырлы көн, минем исемем Райнур. Мен 19 яшь, мен студент, программист. Шулай ук минем программистлар төркемем бар, командам. Шул команда белән бергә без Ачык университет порталын өстендә эшлибез. Хәзер мин сезгә Ачык университет проектының үзенчәлекләрен, функционалы турында сөйләп китәчәкмен. Универ.татар дип язгач без эләгәбез төп биткә. Төп биттә без проектның үзенчәлекләре белән таныша алабыз. Нәрсә ул Ачык университет, нәрсә монда бар, нинди материаллар, шуны күрә алабыз. Сайт 3 бүлеккә бүленә. Төп бүлек ул курслар бүлеге. Хәзер курслар бүлегендә без бу бүлектә кулланучы үзенә ошаган курсны сайлый. Хәзерге вакытта безнең сайтта 2 курс бар. Берсе тулысынча хәзер тарих буенча, икенчесе заманча татар мәдәнияте. Ул берсе көнгә ала берсе безнең хәзер булачак. Курста катнашыр өчен безнең сайтка теркәлергә кирәк. Мин уже теркәлдем. Керәбез тарих курсына. Кердек. Бу тарих курсының төп бите. Монда без курсның тасвирламасы белән танышабыз. Нәрсә турында бу курс? Курс үз эченә кертә модульләр. Модульләр инде үз эченә кертә дәресләр. Һәм һәрбер модульнең ахырында безнең тест. Шулай ук нинди укытучылар катнашканын да күрә алабыз бу биттә. Алар турында тулырак информацияны да, мәгълүматны да белә алабыз. Башларга дип басабыз. Эләгәбез курсның беренче дәресенә. Дәресләр безнең 4 типта була. Ул видео дәрес, подкаст дәрес, презентация дәрес һәм мәкалә дәрес. Тарих курсында безнең барча дәресләр да ул видео форматында. Видео дәреснең тасвирламасы, дәрес өчен өстәмә материалларны күрә алабыз һәм нинди укытучы бу дәресне алып барганын. Киләсе дәрескә күчәбез. Монда шулай ук шундый форматта дәрес. Һәм инде бу менә беренче модульның соңгы дәресе. Тестны башлаган дибез дә, безнең тест ачыла. Тестны узганнан соң гына икенче модуль ачыла. Күрсәтеп китәм. Менә безнең курсның бите. Монда без менә күрә алабыз. Безнең икенче модульгә күчә алмыйбыз, чөнки без тест узмадык. Тестны уңышлы итеп булсак, безгә икенче модуль ачылачак. Шулай ук курс бүлегеннән тыш безнең сайтта китапханә эшлим. Монда төрле китаплар бар. Хәзерге вакытта тарих белән бәйле китаплар,
Алар шо безнең тарих курсында кулланыла. Аларны карап, тасвирламасын укып, шәхси кабинетка саклый алабыз һәм укый алабыз. Шулай ук сайтта өстәмә язмалар бар, фәнни популяр язмалар. Алар белән дә танышып китә алабыз, видеолар карый алабыз, яки мәкаләләр укый алабыз. Мәсәлән, Салих Сайдашев турында истәлекләр. Бу өстәмә материал бу. Өстәмә материал. Материал, төп материал түгел, төп материал видеода карыйбыз. Һәм видеода барлык мәгълүмат ул анарсын биремнәр аша инде шулай кешене алган белемен тикшерә. Гайрәт әйтәсе инде, ягъни ул безнең порталга ул медиа формат ягъшында яме, ягъни без аны гелгән артабыз. Бу курсның мәсәлән кеше кызыксына тарих белән, димәк ул һәр вакытта монда керә ала, һәм ничектер менә яңа шундый мәгълүмат ала, яңа мәкаләләр укып, яңа китаплар алып, яме без аны шундый теге кеше белеме белән кызыксынучан кешенең шундый бер очрашу үзәге дип кабул итәбез дә. Без инде үзебезнең офлайн курсларны онлайн форматына күчердек һәм әлеге портал татар дөньясында беренче тәҗрибә һәм бу тәҗрибәне милли онлайн университет ягына зур адым дип әйтеп була. Хөрмәтле коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булса, сез сорауларыгызны бирә башласагыз мөмкин. Менә хәзер генә бармы сораулар? Булмаса инде мин дәвам итим. Менә бу проектка без бит инде һәр вакыт милли проектларга аудитория туплау турында сөйләшәбез. Милли проектка, менә бу ачык университетка аудитория туплау ничек башкарыла? Айрат, нинди каналлар, нинди юллар аша? Безнең инде төп инструмент ул социаль челтәрләр әлбәттә, һәм ниндер чатлар, мессенджерларда чатлар, һәм аның аша гына җиткерәбез, һәм өченче инструмент әлбәттә матбугат чаралары. Шуңа күрә безгә менә сезнең ярдәмегез бик тә кирәк. Менә бу проект турында күбрәк әйтергә, күбрәк сөйләргә, чөнки бу миңа калса кешеләр өчен үзенең татар теле дәрәҗәсен үстерү бик яхшы мөмкинлек, һәм инде бик актуаль инде белемнәр алу мөмкинлеге. Анарсын инде шулай бу күбесенчә яшьләрбез килә инде. Яшьләр өчен бу яңа белем була. Форум тирәсендә булган кешеләрбез моңа бу курсларга тартыла. Әмма әйтергә кирәк, мәсәлән, тарихта безнең мәктәп балалары да катнашты, үзләре теләп, беркем дә укытучы әйтмәде, барыгыз язылыгыз дип. Һәм хәтта инде пенсия яшендә булган кешеләрбез дә без шаккаттык, килделәр, йөрделәр. Һәм шундый безнең һәм бер-берсе белән араштылар мәктәп яшендәге студентлар, һәм инде олы абзыйларыбыз шундый рәвештә булды. Анда әйтергә кирәк, без сорадык, без дипломнар тапшырганда, ничек сез Гоман нигә килдегез монда? Мәсәлән, кемдер әйтә иде, Гоман өчен, минем өчен беренче тапкыр менә тартыш яшәргә мөмкинлек туды, чөнки мин әле гендер бер мөхиттә булмадым, биктер авырсам сөйләшә, чөнки аны тәҗрибә булмагандыр инде. Менә бу минем өчен бу курс беренчедә менә минем кебек кешеләр белән аралашырга мөмкинлек, һәм без Җнария әйтте инде, безнең элекке елларда булган база булды беренчедән, һәм без монда күрәбез төрле. Мәсәлән, тарихка экскурсоватлар бик тартылды, чөнки арада бик ихтыяҗ зур. Заманча мәдәниятта, минемчә, кайвакыта кеше менә ничек спикерга килә иде, чөнки бездә ул заманча булгач инде бездә шундый практиклар, лекциялар укыды, мәсәлән, Дүрбәккә күп кеше килгән иде, яисә Йолдызга, минемчә, Йолдыз беркайчан да шигърият турында лекция укыган юк иде, һәм аны үзенең туган көнендә ясады. Ясаган иде, һәм әйтте, минем өчен зур бүләк иде, мин сезгә үз яраткан шигъриятым турында 3 сәгать буе сөйли алам дигән. Вай. Шулай да менә ихтыяҗ турында да сорыйсы килә. Ихтыяҗ ни дәрәҗәдә зур хәзерге вакытта бу проектка? Мәсәлән, менә бер курска ничә кеше килә? Менә кеше сон. Айрат, Линария, кайсыгыз җавап бирсен? Тарихка 70ләп кеше язылган инде, анарсында ахырына хәтле 40 кеше йөрде инде. Тарихка кызыксыну зур, шуңа күрә без тарихтан башладык. Һәм ни өчен шулай төшеп калды кешеләр, чөнки һәр дәрескә йөргә кирәк, безнең кичләрен анда чәршәмбе көнне һәм шимбә көнне икенче яртысында. Бу инде тулы рәвештәге уку була.
яғни ничектер теге кызыксынып барыйм әле, бүген кайфым юк, бара алмыйм. Алай булмый, без хәтта әйтәйдек, йөри алмасагыз гафу итегез, анарсын теге видео ярдәмендә карый аласыз. Бізде тестлар болды бит әле тамам. Әйе. Тестлар бирергә кирәк иде, экзаменнар узарга. Диплом эш рәвешендә дә әйбер булды, проектлар яздылар, кемдер анда уен уйлап тапты тарих буенча, кемдер анда эссе язды, кемдер без аны тотыштырмакчы идек СМИлар белән дә, тарих турында нидер уйланулар, бәлки шул менә курска йөргән кешеләрдән анарсын сезнең өчен бер база булыр, белмим, алай да булырга мөмкин. Yuqorida zamanchi мәдәниятте biz татарча Википедия өчен мәкалә яздык. Без әйттек, соңгы бирим әйтеп, сез нидер бер шәхес турында языгыз һәм хәтта аны хәзерге вакытта яшәүче кешеләр белән алар элемтәгә кереп, шул персонажлар турында инде мәкаләләр яздылар һәм чиктәме без шулай өметләнәбез, чиктер өлеш керттеләр дип инде безнең медиага. Әйтергә кирәк, бу шундый массовый проект була алмастыр, чөнки монда чынлап укырга кирәк. Һәм белемгә тартылган кеше монда килә. Әмма татар телендә белем алырга теләүче яшьләр дә бар, урта яшьтәгеләр дә бар, укытучылар бигрәк тә. Мәсәлән, без укытучыларга тараттык моның турында мәгълүмат. Моны иң беренчеләрдән булып алар сорадылар, бу видео форматта карап булмасмы, дистанцион форматта юкмы дип. Шул ихтыяҗдан чыгып, инде без дистанцион форматка да чыктык. Ихтияҗ булуы турында тагын дәлилли, без инде регионнар белән, яшьләр белән эшләгәч, алар һәр вакыт безнең рекламаларны күреп, Казанда яшәмибез бит, ничексе бердән сезгә килеп җитәргә, моны онлайн платформага зинһар күчерегез дип регионнардан, яшьләрдән дә ихтияҗ булды. Рәхмәт, әйез сорау. Исәмсез хәйле көн Ләйсән Казанфёст. Сайтта шундый бүлекчәләрегез күп, алар һәрберсе дә теге мәгълүмати эчтәлекле дип әйтим инде. Аларны бөтенесен вакытында тутырып барырга, контентлап торырга кирәк. Бигрәк тә минем бу курслар бүлекчәсе кызыксындыра. Сез аны алга таба ничек үстерәчәксез? Менә бер курсыгыз узды, ул хәзер инде әзер. Икенчесе тиздән эшләп китәчәк дидегезме? Алга таба менә мәсәлән берәр планыгыз бармы? Ел ахырына хәтле тагын хотя бы бер курс ачылсын инде дигән фикерегез юкмы? Рәхмәт. Безнең әле материалларыбыз видео язма форматында әле сайтка күчерелмәгән материаллар шактый күп. Һәм без аларны хәзер куеп барачакбыз. Мәсәлән, мәдәни. Кара, безнең хәзер бар, хәзер 2 нәрсәс утырганда инде, кеше 2 курсны хәзер йөрим мәгълүмә дип әйтим мин нигәдер. Мәгълүм һәм мәгълүмә курслары һәм менә хәзер шимбә көнне пост Бүген башлана. Постханлык башлана. Һәм без мәсәлән без улага инде киләчәктә тәрбиягә башланган курс ясарга, ихтияҗ турында сөйлис инде, без күрәбез инде без бит инде хәзер татар яшьләр реформа түгел, урта яшьтәге татар яшьләр реформа. Күбрәк һәм безнең үзебезнең балаларыбыз бар инде, һәм менә без күрәбез мәсәлән ихтияҗ нидер бер заманча укыту тәрбия проектларына, мәсәлән без Айрат белән хәзер вакытта үзебез Татарстанда яшәүче рәссамнар, укучылар белән тиз уку буенча дәреслек әзерләдек, чөнки без барабыз татар бакчасына инде әйттеләр, без телибез баланы укытырга, ләкин безнең бернинди китаплар юк, тәҗрибәбез юк, кеше акурына бала ике телдә сөйләшә әле, һәм аңа татарча сөйләшсән никадәр бәхет булыр иде. Һәм беләсезме, бу планны дип инде, мәсәлән, башта бәлки кеше менә бу курсларны узсын, безгә әйтсен нәрсә алырга кирәк, чөнки без шундый теге ябык структура торгы бит, безнең ачык университет булгач, без кешегә ачык, алар әйтсеннәр, нәрсә җитешми бу проектларда, нинди китаплар күрергә теләләр, бәлки үзләре дә нәрсә дәстергә теләләр. Шуңа күрә үзебез нәрсәдә чыгарабыз, сез моны кабул итәбез дип әйтмәбез. Сез әгәр мәсәлән бу кушларга телисез икән, мәсәлән менә Айрат әйтте инде, медиа буенча белем бирү, минемчә монда татар реформада кушылалар иде, һәм безнең яшь журналистлар да никадәр ярдәм итә алыр иде. Шундый җавап. Чыннан да күп ресурслар ул таләп итә һәм хезмәттәшлеккә чакырып калабыз. Нинди тагын курслар булырга мөмкин. Менә мәгълүмне шулай ул ел ахырында булыр. Анарсын безнең форумыбызда без шулай видео бөтен нәрсәне төшердек һәм без аны этнокультур менеджмент дип атадык. Алга таба шулай бу безнең университет, ачык университет сайтында булыр. Әйтергә кирәк,
спикерларын табу қиын, татар тілінде сөйлей тұрған спикерларын қайсы бір дәрістер біз рус тілінде де болуға мүмкін, қайсы бір темалар, мәселен, олар ұя болмайды. Но біздің принцип 90% ол татар тілінде болуға тиіс. Иншалла, бұл принцип бойынша барыбыз. Тәрбие дегенде біз, мәселен, ақыл фабрикасы өз уақытында бала өсіш һәм тәрбие темасына болған енді, изден артық кіші келгенді, шуан көрәбіз мұнарда бұл темада бек зор қызықсыну бар, әмі аны шулай системалар әуіште 2 күндік оқулар ердемдігіне түгіл, системалар әуіште 1-2 ай дауымында алып барға керек. Һәм заманча алымнар, заманча методикалар, полилингваль методикалар турында да сөйләп кетербіз деп ойлаймын. Шулай біз партнер боларақ сабайларны көрәбіз мұнда. Башка партнерлар да маңа кушыла ала. Аудиториясы әлбәттә яшь ата-аналар, безнең яшь ата-аналарның төркемнәре дә бар инде социаль челтәрләрдә, алар белән эшләп, башка балалар бакчаларын, полилингваль балалар бакчаларын яшь ата-аналары һәм мин уйлыйм, бик тә кызыксына торган аудитория ул мәхәлләләребез, мәчетләребез, анда татар телле ханымнарыбыз юк түгел, лагерьлар еш вакытта ачыла. Бәлки бу айрым алга таба тема булыр татар телендә, шундый ачык мәхәллә, татар телендә дини белем бирү, әмма аны әле уйлап бетерергә кирәк. Әлегә шундый заманча тәрбия алымнары турында сүз алып барырга кирәктер. Анарсында нинди темалар алга таба безнең планлаштырылган, этнокультур менеджментны үстерергә, бәлки аны уже повышение квалификации гына түгел, переподготовка уже хәтта икенче югары белем шикелле була инде. Анда 500-дән артык сәгать, әмма бу әле планда һәм без аны 2020 ел ахырында гына бәлки күрә алабыз. Шундый зур мөмкинлек, зур ресурслар таләп итә торган курс булырдыр. Ресурслар дигәндә, әлбәттә, видеоны төшерергә кирәк, сыйфатлы видеоны, бөтен видеолар, авырлыклар дигәндә, бөтен видеолар безнең супер сыйфатта түгелдер. Чөнки бу күп нәрсә иҗтимагый нигездә эшләнелгән. Анда сыйфатлы видео төшерер өчен үзегез беләсез, акчалар күп кирәктер. Телефоннан төшергән видео түгел ул, әлбәттә без профессиональ видеооператорны чакырдык. Әмма мәсәлән 2 камерадан төшерергә ул башка акчалар. Анда нидер нарезкалар, монтаж ясарга тагын өстәмә акчалар чыганаклар. Анарсын нидер анда ключевой фразаларны язып дизайн нәрсәләр ясарга тагын өстәмә акчалар. Мин шуны әйтер идем, безгә әлбәттә безгә дәүләт ярдәме бу проектта бар. Әмма әйтергә кирәк, мәсәлән, мин шаккаттым, Үзбәкстанда Хан академиясының курслары математика, күп бөтен фәннәр буенча үзбәк теленә тәрҗемә ителгән һәм яңа бер үзбәк телендәге Хан академиясе булдырылды. Сез интернетта карый аласыз. Миңа калса, безнең Татарстаныбызның да моңа мөмкинлеге бар. Бу инде безнең идеябызның бәлки дәвамы була алыр иде һәм без анда бәлки катнашу әле теге шикле, әмма шундый проект булса иде, чөнки biz күрәбез сәгатьләр татар теле уку сәгатьләре тарих мәктәптә укытылмый, Татарстан тарихы укытылмый диярлек дәрәҗәдә. Һәм менә бу җитешсезлекләрне бары тик система белем бирү системасы гына каплый ала. Һәм шулай яшьләрдә төрле белемгә тартылу бар ул, кемдер хоббилары бар, кемдер анда экология темасы. Кстати, тоже шундый алга таба перспектив тема ул экология темасы. Хәтта безнең бар спикерлар кем татар телендә айрым шуп җыю темасын алга сөрә. Бәлки монарда нидер курслар туар. Ягъни заманча темаларга да игътибар монда бирергә кирәктер. Һәм менә безнең әлеге вакытта Татарстанда татар телендә сөйләүче спикерлар бар, профессорлар күрәбез олы яшьтә.
Мәсәлән, мәктәп яшендәгеләр өчен укытучыларыбыз әле урта яшьтәгеләр бар, матур һәм кызык татар телендә сөйли ала. Менә аларны да мондый проектларда катнаштырып, яки Татарстан үзе фәннәр академиясенә шундый үзе бер ресурс ясасалар, без бик шат булабыз. Фәннәр академиясе әлбәттә әйттек, алар бу проект турында хәбәрдар, галимнәрне җибәрергә риза, әмма күбрәк катнашып, бәлки аерым бер проект игълан итеп, әлбәттә сайтының ресурсларын кулланып, мәсәлән, Илдар Аюповның biz аны хезмәттәшлеккә чакырдык, ул үзенең материаллары белән уртаклашты, әйтте, куя аласыз, мәсәлән. Менә мондый конфигурация безнең була. Татар телендә сөйләүче татар укытучылар, профессура татар телле, дизайнерлар, видеооператорлар, аудитория, менә форум, төбәкләр һәм татар телендә белем бирергә омтылучы кешеләрендә гомумән. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы тагын? Бер сорау, аңлавымча, бу уку түләүсез, шулаймы? Менә шундый сорау туды. Әгәр дә мондый уку түләүле булса бүгенге көндә татар телендә, аңа ихтыяҗ булыр идеме? Без менә шундый принципка килдек. Менә бу ачык университет. Син менә моны бетерәсең, сиңа таныклык сертификат бирелә ачык университетның, ул теге лицензияләнмәгән. Һәм дистанцион рәвештә, офлайн рәвештә без бирәбез таныклыкны, рәсми таныклыкны. Монда рәсми таныклык булмас. Әгәр син рәсми таныклык алырга телисең икән, инде бәлки акча сорарбыз да. Бу әле шулай планда. Һәм менә мондый рәвештә порталны алып барганда карарбыз, ихтыяҗы булырмы, теге түләүле итеп таныклык алу мөмкинлеге. Бу принцип башка күп кенә ачык университетларда бар. Әйтеп китмәдек, андый тәҗрибә әлбәттә башка халыкларда күп. Рус телендә ачык университетлар алар күп кенә университет, МГУның, Петербург университетының үз ачык университеты бар, шундый курслары, анда постнаукалар һәм башкалар. Татар телендә әле ул бик аз дәрәҗәдә. Менә ихтыяҗын карарбыз. Миңа калса, кемгә менә повышение квалификация кирәк, теге эше буенча, ул түләү ихтыяҗы булыр. Инде моның өстән бәлки без нидер бәя куйсак, азаердыр. Теге кызыксынган кешеләр саны азаярга да мөмкин. Алга таба карарбыз, менә ихтыяҗны ачык университет порталы аша карарбыз. Рәхмәт, сорауларыгыз. Әйелейсен. Там бер сорау, сез менә повышение квалификации дигән әйбергә гомумән ничек килә алдыгыз? Сезгә берәр кеше ярдәм иттеме? Бу сезнең үз инициативагызмы иде? Шул турыда подробнее, пожалуйста. Мин үзем бу системада 10 ел эшлим, повышение квалификации шуңа күрә мин яшы беләм, ул системаны икенче оешма инде мин икенче оешманы җитәклим үзем профессиональ эшемдә. Беренчесендә дә лицензияле безнең ЧОУ-ДПО дип аталган частное образовательное учреждение дополнительного профессионального образования. Лицензиясе дә булды, курслар алып бардык, управленческий тренинглар, повышение квалификации, переподготовка. Һәм менә бу тәҗрибәне без анарсын Рәтиб белән бу алып бара торган проект ачык мәктәп безнең бар ширкәте. Менә әйтеп киттек, анда тиз уку ментальная арифметиканы укытучыларга укытабыз, повышение квалификации. Һәм инде шулай без лицензия алдык та, ни өчен без бу мөмкинлекләрне әле ачык университет кысаларында да куллана алмыйбыз дигән сорау туйды. Һәм без бу сорауга җавап безнең шундый рәсми повышение квалификация рәвешендә алып барырга булдык. Ягъни монда безнең партнерлык оешма катнаша дип әйтеп була. Шулай. Повышение квалификации дигәндә безнең әлбәттә һәрбер программаның фәнни җитәкчесе бар. Мәсәлән, тарих буенча ул Әскәр Гатин, ул Казан федераль университетының доценты, аның теге 10 ел артык шулай укыту тәҗрибәсе бар, методичкаларны ясау, программа язу, ягъни бу җитди рәвештә инде алып барыла.
Бүтін біздің программа тулы рәвештә язылған. Нинди биремнәр, нинди сораулар бар, барысы да язылған. Теге бар бит университет бюрократиясы. Шундай критерийларны да истә тотып, бу программалар ясалган дип әйтеп була. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз. Әйе, мөмкин. Әмма бу университет нинди көннәрдә узачак һәм күпме дәвам итәчәк? Бер аймы, 2 аймы, дәвамлыгы күпме? Курсларныңмы? Безнең курслар ул бер ай дәвамында бара. Атнасына 2 дәрес. Бу инде һәрбер кеше өстәмә белем алгач, гадәттә без аны кичерәк куябыз, эштән соң итеп яки шимбәгә. Безнең әле сүз бара, бу әлеге офлайн курсларны онлайн порталга күчерү. Ул ел дәвамында эшләячәк. Һәрбер теләгән кеше үз вакыты белән кереп, модульләрне узып, тестларны узып, сертификат алачак. Әйе, юк, мен калса ул теге тире аралашу мөмкинлеге һәм укытучыга сорау бирү мөмкинлекләре. Шуңа күрә офлайн уку бер кайчан да алмаштыра алмаячактыр онлайн укытуны. Бу татар телендә белем турында сүз алып бармый, гомумән шундай дөнья тренды. Күп кенә университетлар үзенең онлайн порталларын ясадылар, әмма төп эшчәнлек офлайн рәвешендә бара. Безнең бүген постханлык башкана сәгать 6-да без ул IT паркта администраторы менә таныштырмадык, бик тә булыша торган кешебез шулай Качык университетының координаторы Зөһрә Вилданова. Ул шул тарих курсының администраторы, ягъни бөтен нәрсә язып бара, теркәлүләрне язып бара. Без әле шалтыратабыз, әле алдан киләсезме, бүген сәгать шул сәгатьтә лекцияларыбыз шундыйрак рәвештә алып барылыр. Аннарсын инде без яхшы локация эзлибез. Теге видео өчен кирәк, кешегә дә комфорт булсын. Һәм ул заманча форматларны күрсен. Әйе, декаларда түгел. Без бик төрле урында үткәрдек. Мәсәлән, тарих курслары безнең Коворкингда узган иде, һәм конгресста заманча буенча без заманча сәнгать галереясендә уздырган идек, аны рәхмәте белән. Мөгаллим узды безнең Минмолда. Әйме без шундый теге чегәннәр кебек бер проекттан икенче урынга йөрибез. Кызык инде шундый теге әһәмиятле проектны булдырып, без ничектер менә гел шул урынга теркәләбез. Һәм димәк IT паркта димәк бар шундый проект икән, анда сез мәсәлән турист икән, шундый ук кешегә кирәкле булган лекция укырга икән, анда сезгә урын бирәләр икән. Аны тап булды. Точка кипения дип атала. Белмим, кайнау ноктасы дип түгелдер. Тәрҗемәсе бар микән? Анда әзрәк авыррак теркәлергә, әмма анарсын бер теркәлгәч инде йөрисең. Шунда матур гына бер җиргә һәм ул бары тик татар телле аудитория гына менә шундый курслар бар икәнлеген башка аудиторияда моның турында белер. Ягъни ул игъланнар бу федераль проект, ул теге федераль проект аша да мәгълүмат таралар. Башка кешеләр курсын татар телендә өстәмә белем бирү курслары бар. Алар кызыклы һәм алар заманча рәвештә уза. Бу да бер миссиябездер дип уйлыйм. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Булмаса, менә соңгы тапкыр тагын ачыклап китик, Линария. Димәк, менә шушы Ачык университет проекты белән кызыксынган кеше, әгәр дә нинди дә булса курслар үтәсе килә икән, төгәл расписаниены кайдан карап барырга тиеш? Бер шундый бер нокта билгелегә. Без инде күбрәк аны социаль челтәрдә таратабыз. Ул Instagram форум татар һәм ВКонтакте Ачык университет дип аталган төркем эшли. Шулай ук Facebook'ta табып була. Әйе, бу бик яхшы сорау. Без расписание рәвешендә шундый бер вкладка ясарбыз. Бу инде фидбек булды. Куярбыз, игъланнарыбыз барыр. Әмма ул теге атна сайын яңа курс барлыкка килә дигән сүз түгел. 2 айга бер курс булса да инде ул әйбәт. Чөнки күп кеш җәлеп итә торган курслар алар. Бик зур рәхмәт. Димәк, алга таба шушы Ачык университет төркемнәрендә, социаль челтәрләрдә һәм Универ татар порталында күреп булачак.
расписаниеларына. Һәм журналистлар да кызыксыныр дип уйлыйм мин бу курслар белән. Бик зур рәхмәт килүегез өчен. Уңышлар телибез әлбәттә мондый башлангычта. Коллегалар, сезгә дә бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен.